Фажиға. Фажиғаның фажиғасы ник синдә булды, Казан? Югыйсә бит мәчетләрдә яңгырап тора азан. Бер гөнаһсыз сабыйларың нигә соң кан эчендә? Гаит алды теләкләре калалырмы кешендә? Ата-ана, якыннары хәзер ничек соң яшәр? Иртән торгач балам диеп, алар кемгә соң дәшәр? Коронавирус чире белән ныклап көрәшкән чакта, уяулыкны йомшарттыкмы? Кала алмадык шул сакта. Бер-бер артлы сынауларны җибәреп тора Ходай. Нәфсебезгә хуҗа булыйк, яшәүләр авыр булай. Сабырлык сорыйк Тәңредән, соңгы бер чулар булсын. Балалар, оныклар өчен һәрбер таң тыныч тусын. Наилә Миңнемуллина. 11 май 2021 ел. Арча.